رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. Dünya boylap Müslümanlar Urazа гаитен билгели. Мәскәү Җәмигъ мәчетенә бәйрәм намазына меңләгән кеше килде. Күпчелеге Үзәк Азия илләреннән эшкә килгән мөселманнарның барысына да мәчеттә намаз укырга урын җитмәү сәбәпле бәйрәм намазы урамда да укылды. Sallallahu aleyhi ve sellem ne rubba sahimi Allahu akbar. 28 июль Ураза бәйрәме уңайыннан Әфганстан башкаласы Кабулда мөселманнар гаит намазына Шаһида Шамшира, ягъни ике кылыч патшасы исемле мәчеткә җыелды. Мәчет 7 гасырда гаскәрләре Кабулга кергәндә хәлак булган гарәп хәрби юлбашчысы күмелгән төрбә янында урнашкан. Allahu akbar. Таҗикстан башкаласы Дүшәмбедә Ураза бәйрәмен балалар башлый. Алар өйдән-өйгә йөреп бүләкләр һәм күчтәнәчләр җыя. Гадәттә алар өчен тәмле әйберләр һәм буялган йомыркалар әзерләп куя. Таҗикстандагы яңа канун нигезендә 18дән яшьрәкләр мәчеткә керә алмый. Дүшәмбе Үзәк мәчетенә гаит намазына килгән шәһәр башлыгы мөселманнарны мохтаҗларга садака бирергә чакырды. Казакстанда яшәүче уйгырлар гаит көнендә Алматы мәчетләренең берсе янында җырлы-биюле тамаша оештырды. Казакстанда 300 меңләп уйгыр яши. Кишиневта Молдованың мафиягә каршы хәрәкәте президент утары каршында хөкүмәт рәсмиләренә дәүләт бүләкләре тапшырылуга каршы урам җыены оештырды. Узган атнада президент Никола Тимофти берничә депутат һәм хөкүмәт вәкилләрен Европа берлеге белән килешү имзалауга керткән өлешләре өчен бүләкләде. Мафиягә каршы хәрәкәт хөкүмәт вәкилләре вазифаларын үз мәнфәгатьләрендә куллана һәм халык акчаларын урлый дип белдерде. Сербия башкаласы Белградта Беренче дөнья сугышы башлануының 100 еллыгына багышланган күргәзмә бара. Халыкка моңарчы билгеле булмаган документлар тәкъдим ителгән. Алар арасында Австро-Маҗар империясенең Сербиягә сугыш игълан итеп җибәргән телеграммасы бар. Шулай ук анда Сербиянең империягә герцог Франц Фердинандның үлеменә үкенеч белдергән хаты да урын алган.